9 май бәйрәменә әзерлек башланды. Иҗтимагый совет, район башкарма комитеты, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге, мәдәният хезмәткәрләре, район мәктәпләре һәм балалар бакчалары һәм дә башка район оешмалары бүген мемориаль комплекска өймәгә җыелды. Районыбызда мотор урыннар шактый. Аларның берсе хезмәт һәм җиңү даны мемориаль комплексы. Сугышта катнашкан 1000дән артык районыбыз батырларының исемнәре нәкъ шунда мәңгеләштерелгән. Бу инде өмәләр әлеге мемориаль комплексны бөхтә чиста итеп тотуга хезмәт итәләр һәм иң мөһиме яу кырында һәлак булган райондашларыбызга аларның рухларына кадер хөрмәт күрсәтү дип аңларга кирәк. Чөнки һәр гаиләдә бик ватан сугышы хәсрәт китермичә калмаган. Территорияда курган үләннәрдән, чүпләрдән арыну, курган ботакларны кисү эшләре үтә. Мәңгелек ут янындагы һәйкәлне яңартып буяуда күздә тотыла. Газ идарәсе хезмәткәрләре Мәңгелек утның эчке конструкциясе сыйфатын тикшерде. Бик начар эшләгәннәр, систат чүп ташлаганнар, шушы үзебезнең Мәңгелек ут иченә ташларга кирәк. Әйтергә кирәк, моны бит инде ләкән ташламаганнар, шушы үзебезнең җирлек кешеләре, балалар дип әйтергә кирәк инде. Менә сезгә мөрәҗәгать итәсебез килә. Мәңгелек ут янган җиргә кәгазь чүпчәр ташламагыз. Якташларыбыз туган җиребезнең чисталыгына битараф булмавы сөендерә. Дәвам ителә сөйләмәләргә өлкәннәрне дә, яшьләрне дә кушылырга чакырабыз. Чүбегезне билгеләнгән тиешле урынга ташлагыз. Истәлек һәйкәлләрен бозмагыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.